Редакциябызга кунакка Илнар Сейфиев килде. Танысызмы? Хәзер танымаслык итеп үзгәргән Илнар. Илнар, сиңа кыска гына сораулар биреп үтәсем килә. Иң яраткан ризыгың нинди? Мин бит ризыкны яратам. Иң яраткан җырың нинди? Талбишек әрәтмиле. Эстрадада син ничә ел? 23. Игезәкләр үстерәсең икән. Алар турында да сорап үтим әле. Игезәкләрнең кайсысы күбрәк сиңа охшаган? Зилә кызым. Кызлар әтисенә эшли, уллар әнисенә эшли дип әйтәләр иде. Илнар, киләчәккә нинди планнар белән яшисең? Иҗат белән, яңа җырлар белән, фәкать планнар инде безнең яңа җырлар иҗат юлына барырга, халыктан халыкка гел күренеп торырга. Димәк, бүтән югалырга уйламыйсың? Бүтән югалырга ярамый. Нигә килгәндә инде тормыш иткәндә инде балаларны, әлбәттә, балаларны үстерергә, балаларны якка бастырырга, фамилияларны кешитергә. Хәзерге буең һәм авырлыгың турында да әйтеп кит әле, бик нык ябыккансың бит. Авырлыгым 69, буй 64. Тагын бер генә 64 метрда 64. Тагын бер 4 кило весимнәр тагын килдәсем килә. Бәлки күбрәк тә.